Өлкәннәр көне уңайыннан бәйрәм котлауын һәр тармакта да эшләп чыкканнар кабул итеп ала. Бүләк күчтәнәчләр дә мулдан өләшенә. Район хакимият йортыннан бер төркем җитәкчеләр лесхоз, картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләр янына барып, алар белән очрашып, аралашып кайттылар. Картлар йорты, язмышлар утрауы. Күпме яралы жаннарга соңгы сыйыныр урын ул. 81 яшы белән баручы Дания Султанова гомер күзләремне картлар йортында каршылармын диеп уйламагандыр. Олышыңар авылыннан ул. Тормыш иптәше вафат булгач, ялгызына көн итү авырга кала. Балалары булмый. Исән булган 3 бер туганы да инде олы яшьтәләр. Шуңа туганнары бирегә еш килеп очрашып торалар. Дания үзе дә авылга гомер иткән нигезенә кайтып йөри. Мондагы тормышына да сүз әйтми. Биредә мин хәзер 2 елдан артык яшим. Тормыш шартлары бик әйбәт. Элек без бик авырлыклар белән үстек, сугыш балалары. Бик әйбәт карыйлар. Мин аны авылга кайткач та сөйлим. Субханалла, бик әйбәт карыйлар. Төнне дә торып картларны чистартып шулай карыйлар. Ашарга да бик әйбәт әзерлиләр. Гомумән бик әйбәт монда. Кая, өйдә булса бер үзең инде нишләр? 3 бүлмәдәше белән вакытларны күңелле аралашып үткәрүе турында әйтә Дания апа. Яраткан шөгыле шигырьләр ятлау, хәтерне сакларга булыша ди. Моң булып һәм тын булып киң елга акканда, тын ярга беренче калын боз катканда. Партизан отряды шәһәрдән чигендә зур шәһәр ярсыган дошманга бирелде. Күчтеләр отрядлар һөҗүмгә тагында тоткыннар сафында күренә бер ана. Балашлар ананы төрмәгә илтәләр. Ул сия кулында баласын иркәләп. Тын төнне уздырды, үлемен ул көтеп калдырды балага бер язу беркетеп. Әгәр балам исән калсаң, дошман кулыннан курыкмыйча алга атла әнкәң юлыннан. Хәтерли дә алмассың син әнкәңнең төсен, тик оныта күрмә аның көрәшкән эшен. Ул төндә ананы хөкем дә иттеләр, таң белә атарга алып та киттеләр. Бүгенге көндә лесхоз картлар йортында республиканың төрле районнарыннан 86 кеше яши. Аларның 17-се Саба районыннан. Елда көтеп алына торган бәйрәм биредә өлкәннәр көне. Бу вакытта монда кунаклар да күп килә, концерт тамашалар куела. Гадәти тормыш җанланып, яшәүчеләр күңел ачып ала. Агымдагы атна алар өчен шуңа да бик матур узды. Өлкәннәребез бәйрәм уңаеннан кунакларны ремонттан соң яңартылган якты матур ашханәгә җыелып каршы алды. Котлау сүзләре белән иң элек башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Кәримов чыкты. Барыгызны да зур бәйрәм өлкәннәр көне белән тәбрик итәргә килдек. Без бәйрәм белән сезне. Пожелание для вас всех одно, чтобы ваши прекрасные осенние годы, они не были напрасными, они были полны хороших впечатлений, красивых моментов, чтобы вы здесь не доживали свою старость, а проводили хорошо время. Котлауларны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова да ирештерде. Сәламәтлек телисем килә. Инде сезне шушы улуг бәйрәм белән тәбрик иткәндә, йөрәктән чыккан саф хисләребезне, күңелдән чыккан изге теләкләребезне әйтәсебез килә. Сезнең алдагы гомерләрегездә бәхетле картлык, сәламәтлек һәм бер-берегезгә ярдәм итеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, шушы безнең оешмабызга дип әйтик инде, бергә-бергә аңлашып, менә җитәкчеләр белән аңлашып, алга таба да матур итеп, актив булып яшәүегезне телисем килә. 19 ел шушы картлар йортын җитәкләгән Илһам Нургалиев бүгенге чарада кунак буларак катнашты. Биредә яшәүчеләр аңа бик якын. Әби-бабайларга теләкләре дә гел изгеләрдән. Иң кирәге сезгә сәламәтлек, сезгә көн дәвамында медиклар, медик ярдәмне күрсәтсеннәр, пешекчеләр тәмин итеп пешерсеннәр, янелар, санитарлар сезнең бөтен проблемаларны бүлмәләрдә хәл итәргә тырышсыннар, җитәкчелек сезгә уңайлы шартлар тудырсын. Кайбер үзегездән дә тора, үземдәрәк булырга кирәк, башкаларга игътибарлы кирәк. Мин дип кенә яшәп булмыйсыз, коллективта яшисез. Башкаларга, әгәр дә мөмкинлек бар икән, ярдәм итәргә кирәк. Менә кешегә ярдәм иткәч, аңа рәхәт булып китә. Үзенә дәген ярдәмне кабул итүчегә дәген. Ярдәмләшеп, бер-берегезне хөрмәт итеп яшәсәгез, үзегезгә җиңел булачак.
Картлар йортын бүгенге көндә Рөстәм Рауилин җитәкли. Коллектив һәм биредә яшәүчеләр аны үз итеп өлгергән инде. Чыгышы вакытында ул бу көннәрдә кунакларны күпләп кабул итүләрен әйтте. Өлкәннәрнең моңа кадәр яшәгән, эшләгән урыннарыннан килеп котлыйлар. Туганнары да килә диде. Татарстан өзінің рейсіне Рөстәм Нургалиевич Миннехановка, район башы Рөстәм Нургалиевич Миннехановка, бүгінгі күндә шундый мотор ремонт эшләре бар эшләбәй. Да, әзгенә күпмедер авырлыклар да бар. Әле без бүгенге көндә бирешмибез шәйбез. Бердән түзеп булса даган әз вакытта инде кай вакытларда була тавышлар шәйбез. Аңа карамастан тавышлар өчен мотор итеп яшәргә тырышабыз. Киләчәктә дә инде шайтып мотор итеп яшәргә, саулык сәламәтлек сезгә бердән булса безнең бөтен сүзләрне була. Мин рәхмәт әйтәсем килгән кунакларга, әйткән бөтен пожеланиялар, теләкләргә бик зур рәхмәт, шайтып ел сайын киләсез. Бүген дә Казаннан хәйриячелек фондыннан бер төркем волонтерлар биредә тәрбияләнүчеләргә күчтәнәчле пакетлар алып килгән. Алар ел әйләнә республика буенча менә шулай картлар йортлары белән элемтәдә яшиләр. Берничә ел элек социаль челтәрдә изге күңелле кешеләрдән ярдәм акчалары җыю белән башланган эшләренә бик күп аерым кешеләр, фондлар теләктәшлек белдереп, алар халык ышанычын яулыйлар. Дин ягыннан да бит инде без менә әлхәмдүлилләх, Аллага шөкер, саваплы эшләр бит инде яныбызда булган кешеләрне дә шушындый эшкә өндәп, балаларыбыз менә килә, тоже волонтерлык булып, алар да картлык бөтенебезгә дә килә, кашан киләчәген бер кеше дә белми, нинди киләчәген дә белми, шуңа күрә хәерле эшләр белән шушларны күреп, белеп, аңлап, динебез дә шул якны бик хуплый. Район ветераннар советы, инвалидлар оешмасы җитәкчеләре дә өлкәннәргә бәйрәм уңаеннан мотор, җылы сүзләрен җиткерде. Шулай ук бүген Лесхоз картлар йортына Балтач районы вәкилләре дә килгән иде. Алар биредә гомер итүче райондашлары белән элемтәләрне саклыйлар. Безнең Балтач районында инде менә үзебездә картлар йорты юк. Шуңа күрә безнең инде төрле тормышлы кешеләр була бит инде, төрле язмышлы. Шуңа күрә менә бүгенге көндә 14 кеше безнең республикада шушындый картлар йортында яшиләр. Шуның 7-се безнең Саба районында инде Лесхоз картлар йортында. Без инде шуңа күрә аларның хәлләрен белеп торабыз. Телефоннан да шалтыраткалыйбыз, алар үзләре дә шалтыратып торалар. Һәм хәлләрен беләбез, инде менә бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Безнең инде бик зур рәхмәт әйтәсе килә Сабаларга, шушында эшли торган персоналга, чөнки алар бик зур хезмәт куялар, бик күп ярдәм итәләр, аларның хезмәтләре бик авыр. Без аны аңлыйбыз, шуңа күрә инде бик рәхмәтле аларга. Картлар йортында тәрбияләнүче Светлана Ермолаева бала чагыннан ятим булып приютта үскән бала. Әнисен күрмәгән, белмәгән килештә ул бар ярату хакын шушы җырына салган. Кыз бирегә килеп эләгүенә шиксез рәхмәтле. Монда ул хезмәткәрләргә булышып, үз көнен үзе күрә. Я на спортплощадке провожу время. У нас здесь спортплощадка. Свои куры. У нас свое хозяйство есть, куры, да. Куры есть, занимаемся курами занимаемся, что яйца, вязание, рукоделие, СВО, вяжу носки, отправляю им нашим солдатам, на Украину отправляю, но нашим солдатам отправляю. Вот. Благотворительностью, внутренний волонтер я здесь, благотворительностью занимаюсь. В детский дом эти вещи детские передаю. Вяжу, передаю детские вещи в детский дом. Танцую, пою. В клуб в ДК хожу с девочками, которые приходили, с ними вместе участвую. Өлкәннәребезгә бәйрәм күчтәнәче музыкаль чыгышларны Лесхоз мәдәният йорты үзешчәннәре, мәктәп укучылары алып килгән иде. Алар да үзенчәлекле номерлар бүләк иттеләр. Әбиләр, бабайлар үзләрен алкышларга күмделәр. Рәхмәт сезгә, Ходай саулыкны, тынычлыкны бирсен.
Құдай Алла ташламасын бізні. Рахмет. Барсына да шат біз. Бек зор концерт. Барсына да рахмет. Бек шын көңілден айбат шиста етіп концерт. Барсы да келді. Бек зор рахмет барсына да. Көбірек шылай етіп келсінлер мұнда. Өлкәннәр 10 көнлеге биредә бай программа белән үтә. Концертлар, очрашулар һәр көнгә билгеләнгән. Хезмәткәрләр әби-бабайларны күңелсезләнеп утырырлык итмиләр. Гомумән дә картлар йортында һәр көн бәйрәм булып үтә.